барсы да яхшы, но иң мөһиме менә бу шир инде тизрәк узып китсә иде. Ничек килеп чыккан шулай узып та китсен инде. Мин шулай булсын дип телисе килә. Әйдәм менә синең көн тәртибе турында сөйләшик әле. Нәрсәдән башланып китә синең иртәң? Мин инде Казан читендә яшим. Әйтик, безнең яктан да эттән башка берсе дә йөрми. Шул урман минем кырыйда, һәм мин шул урманда җигереп керәм иртән. Иртән инде ул сәгать 9:10 тирәсе. Әни әйтмәшләй, без инде йокларга ятабыз, сез әле тормагансыз ди. Башкортстан вакыты белән. Һәм җигереп кергәч инде завтрак башлана, һәм әкренләп менә студиягә кирип китәм. Шул студиядән йокларга ятам инде кич белән. Менә 9:10 туру дигәннән ничәдә ятасың соң син? Төне буе студиядә буласыңдыр инде алайса. Ну, ятам мин сәгать 11:00 яки 12:00. 11:00 12:00. Нормаль шундый режим дип әйтер идем. Йокы туярлык. Әлбәттә. Ришат, без